Исәнмесез, кадерле укучылар. Мен сезне онлайн мәктәптә күрүемә бик шат. Без сезнең белән алдагы дәрестә өйрәнгән теманы кислоталар, аларның классификациясе, аларны табу һәм физик үзәкләре буенча белемнәребезне тирәнәйтү өчен биремнәр чишеп алабыз. Бирем номер 1. Картинага карап, шушы тере организмда яки катнашмада нинди кислоталар туры килгән языгыз. Кырмыска кислотасы, алма кислотасы, карбонат кислотасы, цианид кислотасы. Cevap белән танышып үтәбез. Бирем номер 2. Түбәндә бирелгән матдәләр арасыннан бары тик кислоталарны гына сайлап алыгыз һәм аңлатыгыз. Ни өчен кислотага һәм кислоталарның классификациясе буенча нинди кислотага кертәсез? Исемнәрен языгыз. Сезгә биргән H-хлор O4, алюминий хлор 3, SO2, H3PO4, станом OH икеләтелгән H2S. Cevap белән танышып үтик. H-хлор O4 перхлорат кислотасы, бер нигезле кислородлы кишле суда эрүчән кислота. H3PO4 ортофосфат кислотасы, эш нигезле кислородлы уртача кишлелектә суда эрүчән кислота. H2S сульфид кислотасы, ике нигезле кислородсыз, кишсез аз эрүчән кислота. Бирем номер 3. Бирелгән кислоталарның структур формулаларын языгыз. Сезгә биргән H3BO3, H-хлор, H2 селен O4. Җавап. Димәк, кислота формулаларын язган вакытта кагыйдәне искә төшерәбез. Водород атомнарын берсе астына берсен язабыз. Водород атомына кислород таштырабыз һәм кислородны үзәк атом белән таштырабыз. Димәк, валентларын санап, формулада туры китереп язабыз. Бирем номер 4. Азот 3 оксиды, азот 5 оксиды, хром 6 оксиды, углерод 4 оксидының су белән реакциясын һәм килеп чыккан матдәләрнең исемнәрен языгыз. Cevap. Bu bizning kislota oksidi plus su kelib чыга кислота кагыйдәсенә нигезләнеп эшләнелә. N2O3 plus H2O kelib чыга 2HNO2 нитрит кислотасы. N2O5 plus H2O kelib чыга 2HNO3 нитрат кислотасы. Хром O3 plus H2O kelib чыга H2 хром O4 хромат кислотасы. CO2 plus H2O kelib чыга H2CO3. Ул безнең бик тутыргысыз кислота, шуңа күрә укны ике якка каратып куябыз. Карбонат кислотасы. Бирем номер 5. Кислота формуласы белән аның исеме туры килүен билгеләгез. Сезгә биргән HNO3, H3PO4, H-хлор O3, H2 силициум O3. Димәк, җаваплар булырга мөмкин сайлап аласыз. Хлорат кислотасы, силикат кислотасы, ортофосфат кислотасы, нитрат кислотасы.
Берем номер 5'nin cevapları белән танышып бетәбез. HNO3 нитрат кислотасы, H2PO4 орто фосфат кислотасы, H-хлор3 хлорат кислотасы һәм H2 силициум-3 силикат кислотасы. Кадерле укучыларыбыз, бүген безнең шуның белән дәресебез тәмам. Бүгенге дәрес сезгә белемнәрегезне тирәнәйтергә булышкандыр дип ышанып каласы килә. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.